Шулай итеп, балалар үстеләр, күзләре ачылды. Әле прогулка алып чыккан идем, менә туңдылар. Хәзер кирделәр, өстен ачтым, хәзер ябып куям. Шулай итеп, шушы 8 кишек арасыннан 5-се ана җенесле, 3-се ата җенесле. Назлы, Назлы, кил монда, кил монда. 8 бала. Кил әле, Назлы, кил әле. Шулай итеп, синең 3 малай, 5 кыз, әйме? Так. Ну сез охшаш. Икегез дә. Нәтиҗә. Кем белән? Әле Назлы малайлар кайткан әле барбыр. 3-не булса. 3-не булса да. Пока син проигрываешь, хатын. Yes. Менә шулай.